Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме хәбәрчагызга күтәренке кәеф, матур эш көне тели. Һәр чәршәмбе эфирда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Узган атнада без сезне Нурлат районы гармунчылары белән таныштыра башлаган идек. Бүген исә дәвам итәрбез. Yigitler, ne diyeceksiniz bayram bu? Кадерле тамашачылар, уйнагыз гармуннар тапшыруында эксклюзив. Әле бер генә тапкырда участок полиция хезмәткәрләренең гармун баян тотып уйнаганнарын күргәнегез юк иде. Ә бездә ул бар. Һәм бүген без Нурлат районы Фама авылы мәдәният йортында лаеклы ялга чыккан Рәүхәт абый Шәфигуллин. Рәүхәт абый, исәннәрбез? Исәнмесез. Бик кадәр башта куркып та киттек. Киемнәрегезне күреп дип әйтик инде. Ләкин гармун тоткачтын инде, әлбәттә, күңелләргә анарысын ничектер рәхәт булып китте. Сөйләп китегез әле безгә. Ничек итеп сез гармунда уйнарга өйрәндегез? Гармунда уйнарга инде без балачактан өйрәндек. Мин инде 1-7 яшьләр булгандыр. Ул вакытта һәрбер йортта бит инде татар авылында һәрбер йортта гармун бар иде. Кован дигән гармун бар иде. Бала вакыттан кызыга идем уйнаучыларга. Чөнки гармунчылар безнең авылда бик күп иделәр ул вакытта. Кызыгып китеп, менә шуннан бирле без гармун минем кулдан төшмәде инде. Бүгенгә кадәр ул төшми. Чөнки анар инде үсә башлагачтан әти белән әни зуррак гармун алып бирделәр. Менә шуннан уйнарга өйрәнеп киттек. Сез үзегез шушы авылда үстегезме? Шушы авылда тудым, шушы авылда урта белем бетердем, урта белемне бетердем. Анар инде Димитровградта укыдым, юридический техникумда бетердем. Анан Казанда вышыны бетердем, юридическийны. Шулай итеп, гармун һәр вакыт юлдаш булды инде. Гармун калдырмады бер вакытта да. Анар инде техникумда бетергәчтән инде мин эшләдем полициядә 22 ел. 22 ел. Дәвамында башыннан алып, ахырына кадәр участок инспектор булып башта, аннан соң участковый уполномоченный дип атала бит инде ул безнең хезмәт. Бик әйбәт коллективта эшләдем. Бик әйбәт руководительләр, начальниклар булды безнең. Бүгенгә кадәр Аллага шөкер чакыралар, бөтен чараларга. Ветераннар советында бит инде без ветераннар советы бар безнең хәзер. Анда ветераннар белән очрашып, бик дустату яшибез.
No garmon her vakit bizim üzebimiz bu 24 участковый idik. Участковыйлар arasında en evet garmonчы мен идем, çünkü başkası yok idi. Білесіз, мен шектер участок полиция қызметкерлері дегенде, менің көз алдыма гел шундай жидді генә түгел, біраз усалда кішілер көз алдыма келіп басайды, әйме? Бүгін мен сізді көрдім де, қамда менің бұл стереотип бүтінлей шәлпереме келді, менің шектер. Демек, енді шундай нешке көңілі ижады болып табыла екен, әйме? Бола, çünkü участковый болып эшләгән төрле түрлі рольләр башкарырга туры килә дип уйлыйм. Чөнки усал янында усал буласың бит инде, әйбәт кеше янында әйбәт, ләкин әйбәт кешеләр барыбер да күбрәк бездә. Шуңа күрә зак еллар эшләргә насыйп булгандыр дип уйлыйм. Искиткеч. Менә бер серне ачыгыз әле. Менә сез әйттегез 22 ел полициядә эшләдегез, әйме? Әйе. Мен bir седой волос та юк сездә, bir седой шеш тә юк. Ничек алай дигән? Менә мин культурада эшлим, минем ярты башы. Ул тормышны яратудан килә торгандыр инде, ул гармонны яратудан, ул үзебезнең тарихыбызны яратудан, ул үзебезнең Татарстаныбызны, җиребезне, торган җиребезне, авылыбызны яратудан килә торгандыр инде. Чөнки Җырманга гашыйк булгачтан инде. Менә шулай гомер буе гармон белән юлдаш булып, әкрен генә тормыш буйлап атлыйбыз. Чөнки менә шушы гармон мине алып килде дигән мәдәният йортына. И гармончылар да тартылды, әкрен генә мәдәният йортына яңа сулыш шикелле гармончыларыбыз яңадан җыелдылар. Ул яшьтә булганына карамастан, менә Султанова 10 ел элекке директор менә бездә. Ул Гилянәшә, Рамис Валиуллин, Халим Мөхәммәтшин, Рамил Садретдинов, алар бөтенесе мәдәният йортында бүтән чараларда катнашалар. Бездә бик хәзер кызык. Демәк, инде сез бер ансамбль булдырдыгыз, әйме, гармончылар? Әйе, гармончылар монда клубка тартылгачтан мәдәният йортына инде хәзер яшь вакытта бүтән гармончылар килде дә, уйнагыз гармоннар дип аталган инструменталь ансамбль төзедек. Безнең тапшыруыбыз белән әйе. Без бүтән чараларда катнашабыз. Алар бүтәнесе киләләр, бүтәнесе йөриләр хәзер. И халык та күп йөри бездә хәзер. 17 елда мәдәният йортында безнең ремонт булды, капиталь ремонт. Шуңа күрә клуб җылы, хәзер бик әйбәт, бик чиста, бик матур. Менә күрәм сезнең кабинетта менә гармоннар тора, әйме? Менә полициядә эшләгәндә сезнең гармонга бер урын булдымы анда? Гармон сезнең полициядә идеме? Һәр вакыт үзебез белән иде, машинада йөрде. Һәр вакыт үзебез белән. Безнең бит инде бар милиция икәне бар иде, полиция икәне. Ул инде 10 ноябрьдә, аннары 17 ноябрьдә безнең инде участок инспекторларының, уполномоченныйларның үзебезнең кенебез бар. Шуңа күрә бергә җыелайык, бергә рәхәтләнеп җырлашып утыра идек. Бик әйбәт, бик күңелле була иде. Шундый иҗади кешесез. Менә безнең тамашачыларга берәр нинди җырны җырлап алмассыз микән? Менә минем инде 88-89 елларына Фирзарабый Муртазин чыкты бит инде композитор. Бу адам. Ул минем бигендә кумир. Фирзарабый Муртазин композитор. Аның җырларын бөтен җырын беләм инде мин армиягә кадәр. Чөнки Салават Зәки ул вакытта чыкмаган иде. Без армиядан 91 елда кайткач кына Салаватны беренче тапкыр ишеттем мин. Шуңа күрә минем кумир бигендә Фирзарабый Муртазин, аның җырларын яратып бигендә җырлыйбыз инде бөтенебез. Иң әйбәт җырлар аныкылар дип уйлыйм. Алайса безгә башкарып үтәрсез Фирзарабый Муртазинның белән. Бик рәхәтләнеп. Yavakların ellesinin, yavakların ellesinin, sigelgen yollarına ellesinin, yollarına sibilgen. Yollarına ellesinin, yollarına sibilgen. Sine görüp baratabigat, sine görüp baratabigat, senigen elleyni dizilgensin, elleyni dizilgensin,
Aferin. Bizden bizning indi jeyler jidir, sirinler de şaşak atırayım. Şunday hisler bilem Nasip aldı. olsun, Allah Nasip bilsin. olsun. Nasip olsun. Bizning tamaşaçılarımızga tileklerinizni жеткирсеңiz idi. Tamam, en ezgi tileklerim endi benim. Bizim Tatar halkımızga endi biz işleybiz, tip maksatımız endi garmulubuz yaşasın edi, avul yaşasın edi, biz avulda çünkü halk azaya bara. İsen bolayık barabızda, isen sağ bolayık, isen sağ yaşayız barabızda. Amin, amin, amin. İzgi matır tilekleriniz için bek zor rahmet sizge. Bek zor rahmet. Sizge de uğuşlar tileybiz. Bek zor rahmet. Hürmetli tamaşaçılar, bilesizmi? Garmunun bir tılsım var. Kiş bilen garmunun tınlasan, irte bilen garmunda oynuyor bilirsin. Mine bizning Samigul abi şulay deb öğrendi. Samigul abi dürüst mü o? İyi. Mine şunu söyle güzel, nişik endi ol kiş bilen tanılap, irten uyanıp garmunda oynap bula. No oynap diye bol tulusunca oynaptı öyle. O İyi. ezerek istengine. Kışkırıp deyip etip bulmayın. Kışkırıp etip bulmayı. İyi. Çünkü ben o vakit hele bala çağım, ikinci klas. Hele bir tul, yıkım sıra bir atam. Opa koyup düştü, usul işler. Şimdi Oktober beylemi buldum iken indi o. Koydu da elige baktın ha. Mına min dedi, abinin bayanında da. Bizim çıkardım bir kidi. O dedim da bir iki takıt, şunda elene şunda. İyi. Ben onu tınıp etkanman indi, yıkın iyi bilen gene yıklap da gitmegen şunda işitken indi var. Yırta bilen turdun da en eti. Bayanı alıp oturgansın dey. Şunu sukalap atasın dey, ekertin gene dey. Ben özünde resmi gider. Şınak tılsım endi bu. Şundan soň irenip gitti. Men de iyi artında şamartım degen jarını. Evet, şuradan gitti benim bayanda endi. İkinci klas taydım iyi. Ondan soň endi şu ekertin gene kaliyasına girdim. Mine sizin gailede şu opağız gına oynagan mı? Yok, men etiden kırsakta kalganman men etiden. Eti ölgen şey ekeni men kiskini tuğan. Men etini kürmedim. Benim eti avulda birinci garvanist bulgan. Talyankada. Вот şundan Kondayın da olsun. kondan endi kile, наверное, скорее всего. Akoya bilim aldınız. Bilim aldım men, üzüme jiterlik bilim Elmiski'de aldım. Elmet müzik Müzik kületinde. училищесinde. Oygan endi şul praktika. Praktika deb aytadilar endi tili. O'qisan da o'qimasang da praktika bo'lmasa, ol bilmaydi. Бар бит баянистлар okugan баянистлар, konservatoriya bitirgen баянистлар. Но oyunu bilmeydi, akompaniya ete bilmeydi. Mana hozirgi kunga mana qarasang, Nurlat rayonida ko'pmi garmonchilar, ko'pmi bolalar bormi, ular, obilar bormi? Mana kish bilan mana avulga chiqib garmon menga eshitib bo'ladimi? Eleki erengen çakta, yaşakta benim taganda dostum var idi. Olturuşla irendi beni kök samarodik. Biz çıkaydık. Kızlar kalk tutmanda bitirisi. Jiylaydılar.
Киш белән. Ну, элек шулай иде. Бәй, элек гармончы. хәзер- Бөтен кызлар гармончыны кыйды. Ә менә хәзер нәрсә җитми? Хәзер гармончылар белмим, алар хәзер Нәрсә җитми? булганнары да үзләрен күрсәтмиләр алар. Идәүне юк. Шакырсаң әйдә, безнең белән әзрәк Сабантуйда. Уяламы? Юк, уяламы инде. Мин дә уйлый белмим инде. Уяламы? Уяла. Менә бу гармончылар булмау проблемасын шиктелеш ничек күрәсез сез? Шилешелешен ничек әгәр бөтен условиялар булса, шын мәгънәсендә инде клубта булырга тиеш. Обязательно баян, гармон, тальянка, төрле нидә. Гармоннар, Гармоннар булырга тиеш. Уен кораллары. Барыбер килгән кеше интересоваться карыянарга. Ул ала, тотып карыяны. Өреп карый, дутка булса, Курай. курай булса, бу булса алып уйнап карый. Сәмигул абый, димәк, менә шул гармоннар булса, сез үзегез менә бу ансамбльләрне җыеп, менә бу кешеләрне өйрәтә аласыз үзегез. Әлбәттә, ул бит хәзер ничектеләр әле аюны да өйрәткәч, кешене генә өйрәтеп була инде. Була инде, була. Димәк, менә шул гармоннар җитми инде сезгә. Гармоннар юк. Инструментлар. Авылларда гармоннар юк. Сәмигул абый, менә безнең программаның иң яраткан сорауы бар. Гармон сезнең өчен нәрсә ул? Йөрәк. Йөрәк. Әйе. Икенче йөрәкме? Ул минем йөрәк, әйе. Гармонсыз булмый инде. Кемдер әйтә бит инде, ул минем хатыным дип, кемдер беркемгә бирми ул аныкы гына. Гармон бик гармонда уйнаган кеше ул нишкә күңелле була. Нишкә күңелле. Бик простой була ул кеше. Гармон ул әзрәк минем уйлавымча арттыра кешегә гомерен. Менә чыгып, аланга чыгып бер уйнасаң ни тора, Бер кем дә ишетмәсен, үзең генә ишетергә. Анда ихы килә ничек. Бу бит это красота. Вот Мин шул. сезнең алайм инде, үзем гармончы булсам. Шуңа күрә уйнасын гармоннар, тынмасын гармон тавышы. Шулай, килешәм. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Барлык чыгарылышларны сез YouTube каналда һәм ВКонтакте челтәрендә Уйнагыз гармоннар сәхифәсеннән карый аласыз. Бүгенгә шулар иде. Исән-имин булыгыз.